Югары яркәйдә туып үскән, шунда ук гомер итүче, безнең өчен кадерле булган улыбыз, абыебыз, Нафиков Фәнзил Зәкәрия улын ямьле язлар алып килгән күркәм юбилее 50 яшы белән ихлас күңелдән котлыйбыз. Сабыр, тыйнак, тормыш авырлыкларына бирешми торган көчле рухлы улыбызга, абыебызга ныклы сәламәтлек, гаиләсендә ак бәхетләр телибез. Безнең кадерлебез көтеп алган беренче мәхәббәт җимешебез булып, якты дөньяга аваз салды. Бәләкәйдән үк акыллы, эш сөйчән бала булып үсте. Югары яркәйдәге беренче санлы урта мәктәпне тәмамлагач, һөнәри училищеда шофер һөнәрен үзләштереп, гомер буе сайлаган һөнәренә тугры булды. Үзе кебек бар яктан да уңган, тырыш, эш сөйчән, Карабаш авылы салуы, киленебез Рәмилә белән гаилә корып, бер кызга гомер бүләк итеп, матур итеп яшәп яталар. Аллага шөкер. Киләчәктә күңелең түрендә йөрткән барлык хыялларыңны тормышка ашырыр өчен Ходай Тәгалә сиңа кырыштай ныклы саулык, бәхетле озын гомер насыйп итсен. Гаиләң белән шатлык нурларына кыйнып, кадерләп үстергән кызыгызның игелеген күреп, аның бәхетләрен күреп, гомер итәргә язсын. Бәхет чишмәләрең тулып аксын, имин булсын туар таңнарың, яннарыңда булсын пар канатың, гел шатлыкта үтсен көннәрең. Җан рәхәте бирсен Ходай сиңа, тән сихәте бирсен гомергә, насыйп булсын әле озак еллар, кунак булып җирдә яшәргә. Тормыш юлың һәр чак балкып торсын, нурлы булсын синең күңелең, сәламәт бул, ак бәхетләр белән, гел шатлыкта үтсен һәр көнең. Гомерне бит еллар билгеләми, яшәү дәрте булсын күңелеңдә, сәламәтлек, бәхет, куанычлар, юлдаш булсын сиңа гомергә. Туган көнең котлы булсын. Иң изге теләкләр белән сине ихлас яратып, әти, әниең, тормыш иптәшең Рәмилә, кызың Арина, апайларың Азат, Гүзәлия, Айрат, Лилия, киленең Гөлдинә, кодагыең, балалар Динара, Дилә. Хөрмәтле Фәнзил Зәкәрия улы, алтын юбилейгыз котлы булсын. Һәрбер аткан таңны якты өметләр, шатлык белән каршы алырга язсын. Яныгызда һәр вакыт сезнең өчен кадерле кешеләрегез булсын. Фән Вәли Әхмәтов тик сезнең өчен җырлый. Бер карында ятып, сурлыш алып, бу дөньяга аваз биргән без. Бала чактан бергә килгән бездә, кайгы шатлыкларны бүлгән без. Бала чактан бергә килгән бездә, кайгы шатлыкларны бүлгән без. Еллар барасы, ул башыңа куллар саласыла, туганнарның булмый ул яңасы, безгә мәңге бергә каласы. Туганнарның булмый ул яңасы, безгә мәңге бергә каласы. Кайгырмәле гомер уза диеп, без бергә бит шунсы мөһимдер. Туган җанлы булмаганнар гына, туган кадерләрен белмидер. Туган җанлы булмаганнар гына, туган кадерләрен белмидер. Еллар барасы, ул башыңа пуллар саласыла, туганнарның булмый ул яңасы, безгә мәңге бергә каласы. Туганнарның булмый ул яңасы,
bizge mengi birge qolası. Şoшы күндә синең туган күндә йортыбызга шатлык кергәндер. Балам туды дип әткәй ул көн атлап түгел йөгереп йөргәндер. Балам туды дип әткәй ул көн атлап түгел йөгереп йөргәндер. Yıllar barası ул başına kullar sallasılla. Tuğanlarının bulmuy ul yaңасы, bizge mengi birge qolası. Tuğanlarının bulmuy ul yaңасы, bizge mengi birge qolası. Tuğanlarının